Дуслар, сәлам, мин стилист Галия Сафина һәм без сезнең белән бүген бик матур проектының чираттагы чыгарылышында Чуваш халык киемнәрен һәм аксессуарларын заманлаштыру һәм яшь үсмерләрнең көзге трендлары турында сөйләшәчәкбез. Хәзер мин үз яныма Сәлимәне чакырам. Сәлимә бүгенге тапшыруның модели булачак. Әйдәгез Сәлимәнең беренче образын карап китәбез. Бу образның нигезе итеп без монда кара итәк һәм ак топик алдык һәм шундый матур трендовый бомбер, зәңгәр төстә бомбер кигездек. Шулай ук минем сезнең игътибарыгызны Сәлимәнең аякларына юнәлтәсем килә. Лоферы белән носки кию ул бик тәген хәзер модный тренд дип әйтер идем. Сәлимә, әйдә образыңа күрсәтеп китәле. Һәм бу образны тулыландырып җибәрер өчен минем Сәлимәгә Чуваш милли бизәкләре белән бизәлгән чәч бәйләгечен кигезәсем килә. Шулай ук мин Сәлимәгә хәзер ак сумка бирәм. Бу образны сез ак сумка белән һәм шулай ук кара сумка белән кия аласыз. Әйдә менә булай. Әйдәле Сәлимә, образны күрсәтеп җибәрәле. Хәзер без сезнең белән Сәлимәнең икенче образын карап китәбез. Бу образның нигезе итеп без шулай ук кара кыска итәкне калдырдык һәм Чуваш милли бизәкләре төшерелгән күлмәк алдык. Һәм сезнең игътибарыгызны юнәлтәсем килә Сәлимәнең пиджагына, ул шундый интересный һәм трендлар законына туры килә. Шулай ук мин бу образга күзлек өстәп китәр идем. Сәлимә, әйдәле. Сез бу образны туфли белән яки лофер белән кия аласыз. Хәзер безнең башланды мәктәп сезоны. Мәктәп өчен бер дигән туры килә торган образ. Хәзер без сезнең белән Сәлимәнең өченче образын карап китәбез. Бу образ безнең барыбызга да яхшы таныш образ. Бу образның нигезе итеп без джинсы шалбар һәм ак рубашка алдык. Бу элементлар мөгаен бөтен кызларның да гардеробларында бардыр. Әмма бу образның үзенчәлеге ул Чуваш милли бизәкләре белән бизәлгән шулпыдан торган аксессуар. Шулай ук бу образны без кара жакет белән тулыландырып китергә мөмкинбез. И минем бу образга кара күзлек кигезәсем килә. Мондый образда сез дусларыгыз белән күрешергә, эшкә йөрергә һәм дә укырга барырга мөмкинсез. Хәзер без Сәлимәнең соңгы образын карыйбыз. Бу образ өчен без кара кыска итәк, ак күлмәк һәм шундый матур яшел свитшот алдык. Яшел һәм зәңгәр төсләр безнең көзнең трендлары булып санала. Шулай ук безнең аякта тупас ак кеде, заманча бик матур сумка. Шулай ук бу образны без Чуваш националь чәч бизәнгече белән тулыландырып җибәрдек.
Дуслар, безнең бүгенге тапшыру ахырына якынлашты. Без бүген Чуваш милли аксессуарларын һәм киемнәрен кулланып 4 образ җыйдык. Күрәсез, көндәлек образларда милли киемнәрне кулланып шундый матур образлар җыеп була икән. Дуслар, бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шундый матур образлар безгә биреп торган өчен романтик кибетенә. Һәм Чуваш милли аксессуарлары һәм киемнәре биреп торган өчен Татарстанның халыклар дуслыгы йортына һәм Сувар газетасына. Дуслар, без сезнең белән сау булашабыз, лайклар көтәбез һәм комментарийлар. Сау булыгыз. Пока-пока.